Үйленген kızga үйlenin diyemez. 150. Ola itellerine, vallahi itellerine şu abatta tıskan jigim bu ne itellerine. Mene. Emek iratlar avga yürgenme. Yürgen sen avga vargan var mı? Arakşını oşa. Öyle. Возле скамейки. Привет, гузак. Sizge tegene ömür boyu birge yaşayan 20 hatun şekilde. Блин, опять раскусили. Siz kelgen semeyli psikolog. Ayı. Ne bargan var mı psikologka? Tövbe estağfurullah, Yok, tövbe estağfurullah, yok, tövbe yok. estağfurullah. Baragağına yazmasın, zinakar için baragağına yazmasın, barag boş meni normalliğine şlasına yollamasın. Sen Ne ne malis dersin? değilsin, felsefeşe. Bir gün, bunun. Eş dört, iyi. Ya yok isim. Dekoratsiya что ли? Ayı. Все, bitti. Zindanı çıkarmışlar. Şaka şaka. Bunu kırtme, пожалуйста, Милевшем. Kert. Milevşe. Kırtme. Allah hakkı için söyleyeyim. Сәлем дуслар, сезнең белән кабат очрашабыз ят кунак тапшыру кысаларында. Роберт һәм мин. Һәм безнең бүгенге кунагыбыз. Әйештәрем икән, давам ит. Димәк, безнең бүгенге кунагыбыз татар шоумені, стендапер, юморист, алып баручы һәм Рамил Шарафиевның дусты. Фәнур Фатыйховның дусты. Фәнур Либраның дусты, әйе. Либра дейм, потому что аңлыйлар, әйе. Һәм гомумән аны татар Фәрхат Малай. Әйе. Һәм гомумән татар КВН-ның яратучы кешеләр аның үзендә шундый ук танып алырлар. Артур Сабиров. Артур Сабиров, җәмәгать Варшавада гызы алкышлар белән монда менә. Артур әйтелгәннәрне бөтенсен дә Менә монсында Рамил Шарафиев алкышлый, аны күрәсеңме? Аха. Тегесендә Либра, аны күрәсеңме? Йоу. Йоу. Менә сонда да Либра. Biz işlerimiz. Йоу. Димәк, Артур, безнең әле генә санап киткәннәр бөтенсе дә дөрестер бит. Тагын син үзең нәрсәләр исти алар идең? Үйленмәгән дип әйтә алам инде. Менә шуңа күрә монда килгәнсең дә бит инде. Үйленгән булса өйдә утырырым хәзер вакытта. Хатын белән балалар белән. Гомумән сер итеп кенә әйтәбез, Артурның бүгенге тапшыруга килүенең максаты Үзенә берәр матур кәләш табу. Алып кайтып китү, өйләнү, никах итү. Әнисенә, тисенә күрсәтү, Артур, беренче сорау. Әйтеп барасың, мин уже байтып сиңә барам. Юк, кирәк түгел. Бит әле алдан качтыңган дисең, әйме шул сораулардан, кайчан өйләнәсең дигән сораулардан аманда менә килеп җиттең, шул ук сораулар бирәләр ди. Минем әби бар име? Дәвани. Аңа 87 яшь хәзер вакытта Аллага шөкер име. Ха, өйдә миңа шәешә утырган саен кайчан өйләнәсең? Классик. Стабильный. Ха, миндән Дәванигә кунакка. Дәвани мин бит юморист. Güzelmiş, humorist. Aytam, Devani sen kaçın үйленәсең ди. Bütün күчтән җыйдым да bütün юморда. Devani мен әйтәм, үйленәм. Мин әзер. Хатыңа табасы калды. Devani көлер дип уйлаган, ул көлмәде. Шәй ясап утыра. Улым, үйленгән, кызга үйләнин диеме. 87 яшь. Аңлый бит, аңлый, барысы да аңлый. Синең әбиң юморист. Но менә син бит ничә туйлар алып бардың бит инде, әйме? Бүгенге көнгә кадәр, әйме? Ни жели, әйме менә. Шул мәҗлесләрдә. Шуннан соң да өйләнәсең килә синең. Бәлкем шуннан соң юк, шуннан өйләнәсе килмидер. Тик карыйсың, күрәсең, күп акча төккәннәр шундаймы кирәкме? Алып барсаң кыйбат. Мин шул алып барсам каламын нарсың. Юк димендә. Кара, өйләнергә уйлагач, Алла берсе, әйме, алып барчы итеп кемне чакырыр идең? Үзем булам. Үзең. Ә хатының кем биюче? Юк, оператор, юк, регистратор. Юк, фотка куябыз, Apple Pay куябыз. Кирәк булса барасың да. Ага. И все, Юк, алай түгел. Син алып бар, шул регистратор дигән. Шул оператор да дисең булай. Телефонга төшерәбез. Бер бар. Мин көттем шулай берне, кайчан булыр икән дип. Бер туйда очрашылды. Булды шундый хәл. Регистратор кыз алып барды, регистрация өчен, төркем өчен. Анда бит инде бер-берегезне котлый аласыз, икеп. Үбе балалар бит инде. Мәйтәм, нәрсә булыр әгәр дә шушындый неформаль бер нәрсә ясасады бер кеше дип. И реально шундай бер булды. Басып тора байтырып, те алып баручыга бер-берегезне котлый аласыз дип килде. Син кыз ди, син бирәпләме? Булды. Бирәле кулыгы. Владимир. Улан кыз тагын. Үпмишә. Ие. Котлады. Молодец. Да. Объявляю вас мужем и женой. Рахмет. Договорились. Да, алай түгел, булай түгел. Наш союз заключен. Скрепите вас. Даже Брежнев матура урушая. Конечно. Поцелуй Брежнева, супер удар бит. Алып баручылар базарында, әйме?
Алып барышылар базарында менә алып барышылар күпме татар алып барышылар гомумән. Эте-бете белән 150 бар. 150 ортайы эте-бете белән. Бу инде Татарстанныкы гына әйме? Татарча алып баручылардан. Менә бәясе, диапазоны кой ничегрәк башлана һәм ничегә кадәр менә иң кыйбатлысы һәм иң үчсез менә әйтә аласың аларны. Чисто алып бару гына, җырчысыз. Җырчыз. Диджейсез. Юк, диджей белән инде ул бит инде они да комплектта. 150. Бу үчсезме? Бу иң кыйбатлысы мин белгәне. Кыйбатлысы. Көтөрө. Бу алып бару. Я, 300 булса я прикинь. Яңадан алып барга дирәс исәп бар. Иң үчсезе бер белмим 25 булгаймы? Мин ишеткән бар 25. Юктыр, бардыр, яңарак башлап җибәрүчеләр бардыр инде бәлки. 20-гә дә. Так, диджей 5 булса, монысы 10-гадыр инде әйме? Диджей куда? Диджей куда? 15-20 дисең инде әйме инде 300 әйме? Андыйлар бар әле команда дисеңдә. Ну, майки бардыр. Менә син үз бәяңне әйтә аласыңмы менә белсеннәр не? Сине чакырырга теләүчеләр бардыр бит әле әйме? Менә син үзең бәяңне әйтә аласыңмы инде шулай ук? Чыксыннар әйтербез. Чыксыннар. Аны налогы тикшерсә. Юк, ул бит хәзер алып баручылар базарына. Безнең йолдызлар да керә. Шабит. Алып баручылар базары дидек бит инде. Анда бит хәзер безнең йолдызлар да керә. Менә җырлый белүчеләр дип әйтгәндә, әйме эстрадада безнең җырчы үзләрен җырчылар дип атаучылар да күпләр хәзер банкетлар, төрле мәҗлесләр алып бару белән шөгыльләнә башлар. Мәсәлән, менә Роберт әйткән, мәсәлән, чисто алып баручылар гына, Әйе. җырчы булмаган алып баручылар. Җырчы булмаган алып бар. Бар икенче категория, ул да булса эстрада җырлый торган егетләр, кызлар үзләре дә алып баралар. Аларның инде от 150 мең, ну, в среднем. Хәтта шундый бәяләр дә әйме? Үзләре теге эстрада нормаль җырлый торганнар, үзләре дә алып барсалар, алар ни кыйбатрак. Синеңчә, не топ алып баручы кем? Заманында Татарлардан гына. Роберт Исламов бар иде, менә. Китте дә куйды диң әйме? Бер заман. Ул теге Харис Мусаның туена алып барды ул заманда. Оппа Ганган стайлар. Кайда соң олар? Кайсы камераны ялыйсың монда? Син бу юмор юнәлешенә ничек кирип китергә булдың? Кошан кирдең? Күптән бит инде син анда, әйме? Һәм гомумән хәзер менә гомумән татар юморы нинди дәрәҗәдә ул? Үсәме ул, бармы юмористлар? Ничек бастың син бу сукмакка? Сукмакка студент вакытта парга йөрисең килми, или укыйсың, или сәхнәгә менәсең. Аграрныйда шундый кагыйдә иде. Сельхозка шулай инде, авыл хуҗалыгы Или инде. укыйсың, или сәхнә. Икесенең берсендә булмый икән, сине куалар. Вот. Ну, сәхнә җайлырак иде безгә. Лучше сәхнә, чем уку дидек тә инде. Мәктәптә укымагач кая укысың инде аграрныйда, аннан соң дәресләрдә. Зато честно ди, урысчалап. Шул КВН өлкәсенә киттек инде без, татар КВНнан. Аннары соң, шуны бер мәзәгә бер булган иде. Без бит бездә урыс КВН гына аграрныйда. Без бер вакыт без шулай белә идек. Бу безнең күзлектән. Бу ничәнче 2011ләр булды микән инде. Егетләр сөйләштек, татар КВН уйлап чыгарабыз. Бердә сәхнәдә день первого курсника, ике первый курсник алдык та, без икенче курслар. Ике первый чыгар бастырдык та инде, чтоб день первого курсника үтсә таки. Аларга сүзләр юк инде алар. Бастар кирпекләр инде алар безнең белән. Реквизит. Шәп выступает заход ибет дигәндә. Без белмибез татар КВН, ул вакытта татар лигасы вообще 18 ел барган. Без аграрный КВН уйлап чыгардык беребез дигәндә. Вот аннан соң Шалуда үтә торган булган бит инде ул, әнә Роберт чырлар иде. Азы Казанга күчте ул 2012дә бу ялгышмасам. Шул тирәдә. Мин аның ул баручысы булды да кайчан. Әле без уйнап бетергәнче син булдың бу. Мин Уникска кадәр как раз. Самый мощный. Мин шул мощный уйлыйм да. Юк, ул шуннан да ушундый шур булды әйме. Күңелле шур. Менә Рамил Агдеев менә аңа рәхмәтле һәм Фәрид апага рәхмәтле. Алар күтәреләр. Казанга күчереп, татар КВНның киридән күтәрә башладылар. Яңарта башладылар. Һәм бусы шалган ул. Уникс мощный анда. Бик шәп булды. Ничә урын Уникста? 1100. Шул тирә. 1100. 1100. Күбие, короче, анда бик күбие. 1200 мең шул тирә инде. МЦда 300-500 бугай. Анда күбрәк. Хәзер ничегрәк татар юморының дәрәҗәсе? Үтсә, ул миңа шу яңа хәзерге градациясе. Күпме хәзер менә татарча юмор язучылар, чыгыш ясый белүчеләр, аны бит әле язу гына түгел, аны сөйли белергә дә кирәк, тәкъдим итә дә белергә кирәк. Миңа кадәр хәзер вакытта менә юмор язучы, татар теленә язучылар күбрәк. Күбәя башладылар. Күбәя башладылар. Әле болай түгел. Әзрәге берәр, икешәр, алар нарык сылат иде ул дикләр. Буш сырат гитар. Күбрәк курс яза торганнар инде. Хәзер вакытта татарныкылар
тоже орта башлады, Аллаға шүкір. Әйе. Бу инде шул теге заманында язып, нитеп, үзләре өйрәнгән егетләрнең нәтиҗәсе инде бу очракта. Менә ул хәзер вакытта КВН, ул хәзер шаярт булып бара инде, әйдә шаярт. Әйдә шаярт, әйе. Бар стендап, тоже Шалт Мөхәммәтҗан мәсәлән, яна стендап хәнә бар, ибердә. Әйдә шаяртның ана жюри кәнәфиендә отырасың син әйме? Шундый менә. Страу бирә, шул белән бу кораль утырып карады тора. Менә шундый бит. Әйтәм якын. Әйе. Evet, менә шушы бөтен юнәлешләр ул ибет үсеше бара дип әйтәсем килә. Әле әйтәлек вакытта безнең ВКонтакте гына иде, теге тарату чыры, сарафан радио бар иде инде. Бу шундый мәзәк дип. Хәзер аның өчен бөтен мөмкинчелекләр бар. Татар юморында хатын-кызлар бармы соң? Хәзер. Чыгыш ясау буенча. Әйе. Бар, ничек булмасын. Син дөрес әйтәсең, чыгыш ясау буенча дисең. Күрәсең, син нәрсә туктап, хатын-кызлар бар, ләкин чыгыш ясау буенча. Язучылар түгел дисең син. Гомумән язучылар. Күрдеңме? Әйе. Ничек алайсың ул? Үзең язмаган текстны алай итеп күңел итеп сөйләп буламы? Аны бит төрле ибәрдә. Юк, мәсәлән, высшая лигада, югары лигада, Мәскәүдә, анда мин белгәнем буенча, Роберт хәзер бәлки дөресрәк җибәрер име. Анда авторсыз кертмиләр. Автор или командада булырга тиеш, уйный торган автор булырга тиеш. Яки синең аерым алынган авторың булырга тиеш. Дип белә. Юк, аны сез яхшы беләсез. Сез чөнки шул КВН өлкәсендә кайнаучы егетләр. Мәсәлән, безнең караучылар, алар бит аны аңламый. Мәсәлән, мин үзем дә белмим. Мин моңа кадәр уйлап килдем. Менә кеше шул хәтлек теге җыр телле, мисал өчен әймәт, ниндидер юмористика сүзләр яза белә. Тотты да язды да, чыкты да чыгыш ясады. Алай түгел, димәк. Юк, алай түгел. Юк, үзләр язучылар бар. Менә мәсәлән, минем чыгыш ясарга телим ди. Мисал өчен, мин сәхнәгә чыгып, берәр нинди юмористика шундый жанрда чыгыш ясарга. Стендап дип әйтик инде. Миннән булып чыгаламы? Чыгала. Була, кызык була, бәлки булмас да кызык. Ну була. Бу нәрсәдән тора кызык булу булмау? Бу синең мәзәгеңнән тора. Сез бит аны кемдер язып бирә дисез. Юк, кеше үзе яза ала бит мәсәлән. Юк, аны тәкъдим итүгә карый. Менә беләсеңме, син аны үзең язасың, ләкин анда редакторлар бар. Менә әлеге вакытта менә стендап ханәдә дип әйтик инде, менә аларның комьюнитиларында, аларда анда авторлар бар. Син үзеңнең мәзәкләреңне тәкъдим итәсең, алар карыйлар аңа. Мәсәлән, Сирень байрамы, Фәймәт шулай дип әйтәләр, Иптәш байрамы карый да. Аха, ой шәп. Әйдә монда, менә син менә болай дип язган. Әйдә менә анда шулай дип өстик, шулай дип тәмамлыйк. Әйдә менә асын шулай, әйдә менә асын алып куябыз. Ул сиңа бары тик редакциясы, күрәсең, ул сиңа матурлап җибәрә. Әйе, юнәлешен күрсәтә, дөрес юнәлешен. Так. Әйе, соңыннан син шулай җыя барасың, тәҗрибәне җыя барасың, һәм үзең яза башлыйсың. Шундый менә үрнәкләрнең берсе Ләйлә Лерон. Башта үзе яза башлаган, аны менә шулай төрттүрләр, булай менә әйттеләр, булай яз, менә монда юнәлттеләр, монда юнәлттеләр. Ул әкрен-әкрен җинәп барды да менә күрәсең, стендапта менә Артур Сабиров белән бер сәхнәдә чыгыш ясый ул хәзер. Хәзерге юмористлар белән аларны элеккеге юмористларны чагыштырып буламы гомумән? О, Кызык сорау. Менә тукта, син Артур беләсең, ул бит бу сорауны ул сиңа гына бирми, ул безнең икебезгә бирә. Икегезгә дә бирә. Ничегрәк син җавап бирәсең микән? Ничегрәк мин җавап бирер микән? Миңа кызыграк синең җавабың. Юк, миңа сезнең фикерегез кызыклы. Мисал өчен менә мин чын дөресен әйтәм. Мин гомумән юмор яза да белмим, мин аны сөйли дә белмим дип уйлыйм мин, әйме? Юк, сөйләү буенча. Признала, наконец-то. Мин юморист. Татар радиосында яңалыкларны күпме сөйләде бит ул. Андагы мәзәкне беләсең син. Яңалыклар буенча. Сезнең өчен кем ул шәп юморист? Урыслармы? Бәлки сез алардан тәрҗемә итеп чыгыш ясыйсыз? ясыйсыз? Тәрҗемә итеп ул яңгырамаячак татарча. Кемнәр хәзерге вакытта стендап белән шөгыльләнергә тели, татарча стендап белән. Урысчаны, ягъни инглиз теленнән тәрҗемә итеп файдасы юк аның. Халык чагыштырачак гомумән, чөнки русча бөтен кеше белә. Безнең караган кешеләр алар русча стендапны беренчерәк карый башладылар. Алар чагыштырачаклар шул гайберне. Алар уйлап чыгармады ич, аны ну-ка давай, менә Сабуров анда муш итеп сөйләде. Шул һәр мәзәгендә, һәр чыгышында шул мәзәгә бар дигән. Синә нәрсә? Чагыштырачаклар. Шуңа күрә дә русчаны тәрҗемә итеп булмый. Ул сразу. Аның мәгънәсе бетә. Мәгънәсе бетә, керми дә ул шул ул булмаячак. Татарның бит аның бит теге шәргә түгел дигәннән шул мәзәкне. Аның бит үзенең дә хатирәтләре күп бит аның. Үзебезнең юллар бар. Аларны әйләндереп мәзәк чыгарга була. Да, өчүгезгә дә әйтәм менә. Тыңлагыз. Харайбернең үз мәзәкләре бар аның. Ну, шул гайбер белән менә авыл татар хатирәсе дип, авылга шуңып бетмәскә кирәк. Иң мөһиме шул. Беләм, ул һәр кешегә якын, ул кызык, аңа язу җайлы, рәхәт, синең харайбер әйткән мәзәгең керәчәк.
Мәдәләки аннан югарак менеп, ну бар мәзәкләр авыл гына түгел дип әйтәсем килә минем. Бар теге ул әле су каламаган кыр әле ул татар юморы. Ул беләсең, татар дигәндә колхоз дигән сүз түгел. Әлбәттә. Менә шуны безнең үзебезнең шәп әйберләребез бар. Шуңа күрә миңа үземә дә мәсәлән әгәр дә инде башка командалар белән чагыштырганда мен казаклар шидер, абхазлар шидер яме һәм Владикавказ Осетия пирамида. Национальный юмор, колорит белән. Аңлыйсыңмы? Менә бездә дә шул бар, әйме безгә аны җиткерергә, яктыртырга кирәк. Ә без пока менә әле яңа гына менә нәрсәдер кайный башладык кына әле. Безнең татар юморының хәзер үз өйе бар. Аллага шөкер, ул да Короленко 11А адресы буенча урнашкан. Яратам дип аталган, яшьләр клубы дип аталган бина. Бик матур, бүтән җир чиста, кресло, офигенно. Креслога утырасың, әйтеп. Үзеңә уенчы тугай жюри дип хис итәсең сразу. Хәтта президент каршында басып торасың. 35 яшькә кадәр керү гомумән любой вакытта шул вакытында инде әлбәттә. Әгәр дә вот юмористларга язырга урын юк икән, без мәсәлән дус егетнең машиналарына кирип яза идек урын булмагач. Димә, бар бүтән мөмкинчелек, кер, утыр, интернет, Wi-Fi, яхшы кресло тагын бер әйтим, зацепил ул мине кресло. Язырга мөмкинчелек бар, син беркемнән куып чыгармый. Аның хәзер вакытта җитәкчесе булып бара Рамил Агзеев булып бара. Русча бүтән бинаның булып бара инде. Анда компьютерный класс бар, анда инде теләсәң инде PlayStation 5 бар. Уеннар әзерләп, FIFA юк. Тынычлан. Үзебезнең алып кергә туры киләчәк инде. Димәк, хәзер безнең татар юморы әле үсеш дәрәҗәсендә генәме? Әле бу тегене. Үсергә әле безгә. Халыгына чыгып кына килә әле. Слово пацанов скорлупа. Татар юморының башлангыч ноктасы дип кемне һәм нәрсәне атай алар идегез? Мисал өчен шул мунча ташымы? Алмаз Хамзин. Мунча ташлар алар үз заманасы өчен инде. Алар искиткеч коллектив. Легенда иде. Искиткеч төркем, ләкин беләсең алар. Юк, алар да шул юмор юнәлешендә эшләүче. Әлбәттә, ләкин алар менә хәзерге вакытта алар карыйлардыр инде. Мунча ташы ул менә әлеге вакытта ул жанр үлә бара. Мин үземнән чыгып әйтәм, мин беләм аның кухнясындагы андагы сөйләшүләрен, ниләрен дигәндә, алар әкрен генә үлә бара. Кызганыч. Кызганычка каршы тамашалары белән тамашачылар. Аларның элекеге ниләре, каһарманнары дип әйтик инде, әйме? Так. Алар да бит инде теге актив түгел бит, аңлыйсыңмы инде? Шул яшьләре аның кадәр теге колоритлы түгел дип әйтик мисың? Белмим, аларга бәлки мөмкинчелек бирмиләр микән инде алар баша. Ну мунча ташы ул менә мөмкинчелек димә, мөмкинлек ди, потому что монда хәзер ябалап карап утырадыр әле. Шуңа бәйләнеп тора. Бик мөмкин. Мөмкинлек ди. Мөмкинчелек дөрес юк, мөмкинчелек дип әйтәләр сөйләшкәндә. Миңа да ошамый ул мөмкинчелек дигән сүз. Мөмкинлек дигән сүз. Согласись, ну когда разговор. Мөмкинлек. Дөрес мөмкинлек була, ләкин без сөйләшкәндә мөмкинчелек дип әйтә алабыз. Аны син генә әйтәсең шулай дип. Роберт. Белә, иштең бит аны бит ул да әйтә. Син дә шулай дидеңме? Мөмкинчелек ие. Бу тукта әйтүгә, безнең минем Наир абый да шулай әйтәдер, Дунай. Син генә шулай дип әйтәсең. Ул өйрәтте бит инде безгә. Мөмкинчелек дип әйтәләр сөйләшкәндә. Ярый, бу теманы яптык. Алай мөмкинлек дөрес була. Ата бүген теге капка төбендә киш чыккан яшьләр кебек әйме? Шаштушкалар киткән. Такмаклары. Әннә кил. Җырлыйсызмы? Сары, пәке саплары, сарыларга барган инде җырлый икән атлары. Алай итәләр аны, булай итәләр аны, шуга тагы тышкан җигеп гүләйт итәләр аны. Менә. Халык авыз иҗаты. Халык авыз иҗаты. Söz арта, все для вас. Без бер көнне Опять упал. Мәсәлән, ни өчен менә хәзер вакытта халык җырлары чыкмый? Кстати, ни өчен халык җырлары юк хәзер? Кыз тати. Кыз тәти, менә моны турыда. Кыз һәм тәти. Сүз уңайыннан. Беләсезме ни өчен? Ни өчен? Без уйладык та, элек вакытта хатын-кыз кайчан ир-атлар, хатын-кыз кайчан җырлаган? Ул алса кер җуганда дигән чәшкә. Или анда ничек хатын кыстаган? Кирле. Бала йоклата. Бала йоклаткан. Комыр иде. Хәзер эшләре юк. Идәнне сибәрә робот-пылесос. Роберт пылесос. Роберт пылесос. Роберт машина юа. Һәм сават-саватны Роберт. Бәбинә хәзер шундый кнопка бар, әйме, басып куясың, килтер үзегә сикереп тора шунда. Ул робот пылесосны кабызып җибәргә кирәкме? Кирәк. Аннары чистартырга кирәкме? Синдә юк что ли? Кирәк. Миндә робот пылесос юк менә. Аны кабызырга кирәк түгел, шул как раз куйдың аны просто аны вакытлы. Миңа менә бүләк итегез әле, пожалуйста. Төнлә бер уянып китсәң, эшләп ята бу.
Сен лагерда Роберт үзе келіп пылесос Тролле. Тұрмышташың оңатыра Олар Қобызарға миште, жоқ, олар- жоқ, қобызнасы жоқ, мен өзім келдім, давай. Главный ошат вақытында. Посудомойкаға соғыл сабаны урнаштырға керек пе? Роберт, керек? Роберт урнаштыра. Оның соңынан анар бушатырға Аны Роберт бушата. керек. Аны Роберт юва, Роберт бушата. Әмі? Міне Соң енді элек иратлар ауға жүрген ме? Жүрген, сен ауға барған бар ма? жіберіңіз Ауға түгел. Жіберіңіз Ауға біздің түгел. мүмкіншілік бер- Сіз нәрсе сөйлейсіз, ей? Келілер. Жоқ, сіз нәрсе сөйлейсіз, ауға дейсіз. Әй, Ауға. элек алар урман кискен ме? Ауға. Жоғаздығыз мы сіз? Урман кискен ме алар? Кискен. Алар от жигеп туарганнар ма? Ну, Эшләгәннәр. шундан әйдә, апырында. Сез шундый әйбер эшли беләсез. Мен эшли беләм. Мен эшли беләм. Булар хатын кызы эше Yok, кимеде тукта. диләр. Не, Карагыз güzel. буларны. Мен эшли беләм. Атны жиге тугара беләм шундан. Ну син аны көндә эшләмисең бит. Ну, көндә- От жигеп килмисең бит син эшкә. Булса булыр әле. Эшкә Телефонда килер Арбасы алдыннан булса, мен урман өйдә. аша киләсеңме син? Килер Аны ем, әзерләп- әйе, аракчыны ашап. Әйдә. Менә бу соңгы арада Менә пробкалар белән иң колайы бер ул. От. Нәрсә? Пробкаларда. Әйе. Полный привод. Гужевой транспорт сиңа. Әйе. Кушы яклап чаптырып монда. Әйе, Бара ал. Әйе. 4 на 4. Сиденье. Койсы җире. Бөтенләй полностью. Весь Алай, салон подогрев сиден түгел. Полный подогрев. полный. Әйе. Алькантара. Алькантара конкретно Әйе. имда нет нәрсә. Көрәләр булыр. Абдув. Абдув үзенеке. Климат контроль. Урамнайын температура Әйе. шундай ук. Один в один. короче. Монда сизәсездер инде, әйме, китте монда хәзер. Китте монда. Стендап. Стендап, потому что Һәрберсе дә. ике кеше дәшеп Әйе, стендап түгел. Бу инде Нәрсә буласың? Миниатюралар китте. Миниатюр. Кеттек әйдә. Ослуши, возле скамейки. Привет, Гузаль, тебе какие мальчики нравятся? Черненькие или черненькие? Ну, Никакие. Алай түгел, мне нравится, умные. Но это вам не грозит дергайды. Финтны карамадың что ли рекламаны? Юк, карамадым Ха? шул. Финт. Караган бармы? Юк. Ха? Бәтә, сибитин. Биттен нәрсә сөйләсәң, караган бар иде. Карарсыз әле, ярыймы? Күпме сорады? Тұрам сізге тігіне ғұмыр бойы бірге шаған ир біле қатын шекілді. Блин, опять раскусили. Не раз кусили, а два кусили. Отырышқа қарағанда мен отырамайды орындықта. Сіз келген семейный психолог. Әйе, бұл тоже не бит миниатюра. Біз бит инде шулай итеп чынлап та аның задумкасы шул. Бір-біріңіздің яқшы сыйфатларын айтыңыз әлі. Ул балашактан яхшы сыйфатлармы? Яхшы гына сыйфатлармы? Біттіме? Ул балашактан матур. Безнең тапшырды вакыты чыккандыр. Ул балашактан матур, миңа нишләргә? Бар бит әлі шундай психологлар. Хәзер вакытта бит инде менә психологларга йөрү бит. Барган бармы психологка? Тәүбә астагфирулла, Yok, тәүбә астагфирулла, yok, тәүбә yok. астагфирулла. Аллаһның җинабы. Психологка барсаң мен сине сөйләшмим синең белән Барага бетәм. язмасын, барага гына язмасын. Зинахар өчен барага гына язмасын. Барага баш мен нормаль гына эшләсен, Аллаһка шөкер. Син барган баштыр? Юк, кыйбатлык китәле мондан. Юк, ибаттан түгел инде. Любой психологка бара аласың. Любой время. Юк, әни өчен синең шундый юсын мөнәсәбәтен шундый психологларга, белгечләргә. Алар бит инде ие, алар бит инде сиңа проблемаңны шишергә Мен бит ярдәм үз итә. проблемамны үзем беләм. Юк, син аны Шишә шишә белмәй. белмисең. Мин аны шиша беләм. Мин аны белгәч, туктагыз. Соң син аны шишә Мен- белсәң, Мен- син ул проблема проблемаң булмас иде. Мен шуңа күрә минем проблемам юк, Бар. шуңа күрә бармыйм. Мен шуңа күрә бармыйм да. проблема? Мен синдә бар Юк, менә. юк. Ты навязываешь, син үзең навязываешь деген. Юк, Синдә проблема бар. мен стендап яза белмим дигән сүз мин аны язарга телим дип әйтмим бит. Юк, түгел. Семес чыгып ясап карыйсың килә бит анда. Юк, мин Үз аны фикереңне мисал миңа өчен генә тагасың әйттем. дисәң. Әгәр дә мәсәлән мин чыгыш ясарга теләсәм дип генә әйтүем. Юк, мин. Юк. Хатын кыз ничектер алай ир-ат белән бер дәрәҗәдә юмор Башта итә отрицание беләм. күрәсеңме? Тукта Юк, отрицание шунап китте. юмор итә беләм. Мероприятие китә. Скоро отрицание Юк, имя. шунап. Соңнан принятие, гнев булачак, соңнан принятие булачак монда. Юмор хатын кыз ир белән бер тигезлектә булырга тиеш түгел, ул да булса гаиләдә. Причем тут гаилә, без бит Стендап, сәхнә турында, юмор юк. турында Син юморист түгел, син фәлсәфәче. Бигү түгел. Дигәндә фәлсәфәче дигән ни галочкада өстәргә кирәк Юк, әле. фәлсәфәче түгел, филсәфәче. Яра. Фил артына йөрүчеләр. Синхрон әйләнәбезме? Давай. 3 4 2. Я, юк, синхронный. Бармы минеке? Кстати, татарча прожарка. Вообще кызык еді. Тоташ прожарка Кайда минем була ул? Кайда була ул? Кайда була ул? Біз аны қашып қана, кіші көрмегенде генә якын дусларыбыздың туган көндәрендә оештырабыз. Шәбәй бирол. Мощный. Минем ясаганым бар иде. Ю, миңа калса ул бик теге кешене үпкәләтә торган. Но синең Белә үзең торган кешегә кирәк шуңа керә дә. алай түгел. Юк, алай түгел. Надо подготовить человек, барыр. Әзерләргә кирәк. Әгәр дә менә сәлам әйтәм, Гүзәл, давай син утырасың әйме? Ха прожарить итәбез сине. Син бөтен нәрсәгә була әзер булырга тиешсең. Үпкәлисең икән, без прямо алай
Бар кит мындан тагда. Күрәсеңме? Конечно. Мин анда килмим Yok, дә. sen bitmesin ki. Yok, sen Ya, seni sen çok güzel olup kilesin. Әйе, сен әзер булырга тиешсең. Һәм ул син аны аңлатыр, бу бары тик юмор гына. Без моны шуңнан тормышка чыгармыйбыз дим беренче. Ю, ләкин юморның бит аның бары бер нигезе була. Сез бит инде аны Шиге дисеңме? юктан бар итмисез беренчедән. Сез аны ниндидер булган әйберләргә Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Кызыгы иң тәмлесе шул. Әйе. Сен юмор әйтәсең, демәк кырый Ә син үзең мисал өчен Камаучы шундый булып җибәрәсең, син үзең шулай прожаркада төп герой булганың бармы? Ягъни корбан, әйе. Корбан, юк, прожарка булганда, кыздыр Әйе. булганда, мәсәлән, утырасың бишумарист, Әйе. и килә йолдыз. Әйе. Йолдызны кыздырыр алдыннан, әлбәттә инде иң яхшы юмор ул да булса самоирония. Әйе. Үзеңнең коллегаларны кыздырып аласың. Чтоб теге кешегә бик үкенеч булмасын өчен. Әйе. Әмма син үзеңә күчәсең, ләккәне бар. Бик Әйе. кызык. Әйтә прожарим сине гүзәлхә. Юк. Tamamlayız. Менә рус юморы турында сөйләшеп алдык, татар юморы турында сөйләшеп алдык. Тамамлау түгелме? Тамамлыйбыз. Не Всё. дисең ул булмы? Раббана атина фитина хасанат. Декорация что ли? Әйе. Всё, бетте. Җиннәрне чыгарып шулай. Чыга. Барас әле. Иңе кайткач, башка кешегә чыкмасын өчен. Монда чыгарып бетер, яме. Берәүдә калмасын. Дуслар, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Tamamlayız. Матур гына. Син матур тамам. Яңадан әйтегез. Моны кертмә, пожалуйста, Миләүшәем. Керт. Миләүшә, Кертмә. Аллаһ хакы өчен сорыйм. ике кеше сорагач кертәсең инде. Дуслар, сау булыгыз дип кенә тамамлар идем, әйме? Робертның нидер әйтәсе бар бугай. Güzel. Син бик матур тамамлый буласың. Матур тамамланды. Артур, сиңа безнең тапшыруга килүең өчен зур рәхмәт. Беләм, син бу юнәлештә бик күп хезмәт куючы белгеч. Сиңа зур уңышлар телибез. Һәм ниһаять Алла бирсә, синең инде өйләнү турындагы хәбәреңне дә ишетергә насыйп булсын. Юк, булай булырга тиеш. Әбиеңнең исеме кем әле? Әбиеңнең исеме ничек? Тәгъзимә. Тәгъзимә апага күп сәлам. Шөгыльләнегез юмор белән. Юмор ул, мәсәлән, тормышта бик кирәкле әйбер. Ул алып баруда да, ул тормышта кеше белән әңгәмә курганда да юморны сизсәң, юморны аңлый белсәң, аны яшәве рәхәтрәк. Тормышта менә юморны белгән кеше тормыштан ямьне күбрәк таба. Ул матуррак. Үзе көлеп, шая, ну, артык үз-үзенә көлә инде. Пароходта көл. Мин шуны пароходтан көләм. Шаяра белгән кешенең генә юморы матур була. Килешәм полностью. Тулысынча килешәм. Güzel дөрес Син әйтәсең. ничек әйттең? Ищите друг друга. Güzel белгән кеше Да. Шуның белән шул дуслар. Хөрмәт, ассаламу алейкум. Киләсе очрашуларга кадәр Артур бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Безне сүкмәгез анда комментарийларда. Языгыз. Jordi PR тоже PR. Мактагыз Сез хәй. сикмәгез. Ярый, не, теләсәң нәрсә эшләсеннәр. Не. Свобода слова диләр. Һә? Күкәй кыйбат. Помидор рыгытыгыз. Пешкән булсын. Яшьләр тәмәк түгел. Мин әзермен. Мин аңа барыбер бирелмәгән.